Башкортстан журналистлар союзы 1921 елның 7 февралендә оештырылган һәм ул бүген Рәсәйнең уңышлы эшләгән төбәк бүлекчәләре исемлегендә. Һаумыгыз эфирда интервью студияла Гөлсемә Иштанова. Безнең студиябызның кунагы Башкортстан журналистлар союзы рәисе Вәдүт Исхаков. Һаумыгыз. Һаумыгыз. Вәдүт Гайфулович, бunda бер нитекле бутасылыкта булып китә. Башкортстан журналистлар союзының туган көнен билдерәгәндә кемдер әйтә уга 50 ел, кемдер әйтә уга 65 ел, былтыр әзерләнәйник хатта 65 еллыгын билдерергә. Ә бакһаң 700 ел. Нинди документларга нигезләнеп исбатланык без буны? Сында шулай. Шунда теге зур юбилей даталарын әзерләгән сакта, рәсми даталар әзерләгән сакта, без оешмалар тәүсиратта менә шул датаны исбатлаучы документларда без республика архивына без заявка биреп, улардан җавап алабыз инде. Һәм шуңа рамастан без әйтеп киттек, менә тәүге дата буенча бу 7 февраль 21 ел шулай бит инде. Моңа тиклем былтыр мәсәлән безнең Башкортстан журналистларына без 65 ел дип килдек бит инде. Менә шул 65 елда үткәргә янган сакта мин беренче шул архивка мөрәҗәгать иткәс, уларда уйга калды бит. Һәм монда безнең бик яхшы кеше эшләй, Ниязбай Булатович Салимов. Ул менә самта белән журналистлар союзы бик шунда тыгыз бәйләнештә, без менә самта шунда документларда эшләгән сакта, ул менә Башкортстан газетасында эшләгән юкматкә бөтә яклапта шунда сетрет мәсьәләләр булса, мин һәр сагын кәңәш яшәп торам. Һәм шуны менә безнең бәхеткә дип әйтәм икән дә, Ниязбай Булатовичның монда эшләве, безгә шунда бик шунда ярдәм итте, һәм без уңай бергәләшеп, уның коллективы менән ошо Башкортстан журналистларының килеп сыгу датаны итбатларга тырыштык бит инде. Ул да миңа килеште. Олар гына түгел, хәтта ул мине шунда инде сектор этәргес дип әйтәм икән, күз биреп торган абзарның бере булды инде. Дисәгәндә Башкортстан газетасына 100 ел, журналистлар союзына не бары 65 ел. Бирстә булуы мөмкин түгел бу хәлдән. Ысынлап ташлы, менә мин дә шуны уйга алдым бит инде. Нисәгәндә Башкортстан гомумән матбугатына барыгына 100 елдан ашып шулай бит инде. Башкортстан журналистлар берекмәһенә бит инде, күрәгезсә 65 ел булмай бит инде. Һәм сатып без карый башлас, архив документларын таптык. Ул беренче язма килеп сыккан 1920 елда һәм рәсми рәвештә 1921 елның 7 февралендә башкорт журналистлар оешмаһын барлыкка китерү турында монда официаль рәвештә документ бар. Һәм менә шуңа инде менә без 7 февраль көнен 1921 елның Башкортстан журналистларының туган көне дип бер итбатларга тырыштык һәм килеп сыктылар. Монда бит әле безгә документ табу бер, икенче бит безнең юристлар, безнең Мәскәү шул вакытта теге журналистлар союзы берлеге безнең карага тиеш Рәсәйдә шулай бит инде. Һәм алар белән берлектә без карап сыктык, самта алар безнең китергән архив документларын нигезләнеп, дөрес дип таптылар. Һәм моннан тыш та безнең теге ул белән журналистлар союзының безнең иң төп шундай теге нәһә сезонда дип әйтәгәндә без шуны исбатлап куйдык һәм бөтен журналистлар шул сезонда катнашкан безнең вәкилләрен дә исбатлап кул күтәреп шуны да рәсми рәвештә куйдык. Шулай итеп Башкортстан журналистлар союзына быел 103 ел. Шуның өчен хәзер теге күп кенә кайсакта һораулар, икеләнүләр киткән күренә бит юк. Беренче сикли икеләнмәгән архив документлары бар, табылган, юридик яктан да куелган. Официаль рәвештә 7 февраль 1921 ел. Вәдүт Гайфулович, бүгенге эшмәкәрлегенә кайтып калганда, буаттан ашу тарихы булган журналистлар берлеге бүген Рәсәйдә иң көчлеләр, иң уңышлылар рәтендә. Был нинди эш һөнәмтәһе? Снапта шулай, монда нисектер теге маһайып та түгел, мен снапта бу соракта үдебедән журналистлар өчен горланып әйтәм, уларга зур рәхмәт бөтә Башкортстан журналистларына, монда бөтә журналистларга зур рәхмәт әйтәм. Чөнки ниндидер шундай югары уңышларга өлгәшү, ул бер генә шундай теге оешма гына безнең менә әйткәндәй коллективта торган 4 кенә кеше эшләп торган эш түгел. Шулай бит, бу бөтә Башкортстан журналистларының хезмәте. Әйткәндә, менә безнең журналистлар союзы Башкортстанның хәзер менә икенче тапкыр без Рәсәйдә яхшы эшләү дип әйтгәндә ягына алып караган сакта, өченче урынга сыктык. Әйткәндә без Мәскәүдән калышканга киләбез дип әйтәм. Менә быел да өченче ел рәтенә дип әйтәм. Бу соракта без сакына астарак төшкәнбез. Мәскәүдән бергә киләбез. Шул безнең рейтингның топ 20 дип атала инде ул. Топ 20 рейтинг Рәсәй буенча инде. Шунда без әле шуның уртасында киләбез инде. Менә өченче рәттән менә без зур шундай теге самта баһа лаек рейтингта киләбез инде. Шуңыз бөтен журналистларга зур рәхмәтем. Һәм был әлбәттә әлеге барган илдәге төрле вакыйгаларны яктырту һөҗәмтәһендә, чөнки ул тәфсиратта журналистларның бурысы дип әйтәйек. Әлеге вакытта журналистлар алгыһыдыкта, айрыса безнең коллегалар күптәре командировкада әлеге вакытта һәм каләмен коралга алмаштырган коллегаларыбыз да бар. Бына тап ошо командировкаларга сәфәргә сыккан коллегаларыбызны яклау, уларның хукукларын яклау өчен
хәрби корреспондент дигән тәкъдим сыккан Ради Хабировка. Ишетелдеме, кабул ителдеме был тәкъдим? Гомумән, асамта журналистлар ул нинди генә илдәге булган сараларда, катмарлы сараларда, гомумән сәясәттә лә улар иң актив катнашкан безнең журналистлар бит. Улар һәр фронттан алга һәдәгендә дип әйтәгәндә. Һәм әйткәндә менә что теге безнең әлеге журналистлар союзының шунда уңыш эшләп килүе, ул әлбәттә әйткәнчә 4 кешенең эше түгел иде. Һәм менә Ради Фариш безнең республика килгәннән башлап, 3-нче тапкыр дип әйтәм, беренче көннән башлап менә безнең медиа форумнарда оештырудан башлаган. Шулай бит инде. Әлбәттә шуннан башлап менә безнең журналистлар эшеле бу янланып китте. Ул безгә ниндидер шундай теге тәргиз бирде бит. Уңа һөйләшеп утыруда бит инде шундай яхшы карарлар кабул итүдә улар юкка килеп сыкманы. Шулай бит. Чөнки республика башлыгы бу сорактан үзе журналистларга нык игътибар итә. Һәм әлбәттә без сорашкан һәйн уның һәр сак без журналистлар борсыган шундай һорауларны бирергә тырышабыз һәм бер генә һораудыла Ради Фариш әле ситтә калдырмады. Мен уның шәхсән рәвештә һөйләшкәне бар бул темага бит инде менә Сочида үткән сараларда алып менә бергә һөйләшеп утырган сактала бит Ради Фариш менә үзе әйтте бит инде вадутта бит бу соракта әйдәгез Башкортстан журналистларының хәрби журналист статусын булдырырга кирәк дип әйтә. Ул Ради Фариштың үзеннән ул уны үзе инициативаны сыкты. Һәм әлбәттә ул безгә бирде, менә безнең агентлык уның хәзер өстендә эшләй. Чөнки менә безнең әле үзегә дә күреп торабыз бит инде. СВО махсус хәрби операция зонаһында безнең егетләр йөри, айрылсам да быйсты егетләр эшләп, телеканал егетләр, Масадыревлар ешүрәләр һәм аларны кайтмай итәргә була. Шулай бит. Иҗади төркем һәм эшләй. Моның өчен именно быйсты шул менә безнең теге журналистларны зур рәхмәт иткегелә. Һәм улар белән һәр сак һөйләшеп торабыз. Менә һәр директор менән дә Рөстәм менән һәр сак һөйләшеп торабыз бит инде. Без үзебезгә борсан һораулар белән сыгабыз бит инде. Һәм снапта шулай. Менә шунда безнең хәрби журналистларга ниндидер яклап булырга тиешле. Шулай бит. Һәм ул белүсә, ул менә хуңгы сорашулар Ради Фариш тарафынан бит ул без аңа җавап ала алдык. Чөнки моңа тикле безнең дә йөреп кайткан журналистларның хәтта менә түләү суд өчен дип йөртәбез. Мәсәлән, тәүлек түләүләре хәтта билдәләнмәгән яна. Унда нисәм түләргә тиешләр һәм нисек. Һәм менә Россия президенты указына ярашлы менә хәзер безнең журналистларга ла менә Ради Фариш әйтте бит, шул көннән башлап менә бу проблема хәл ителде дип әйтте бит инде. Оннан тыш безнең журналистларга бит онда йөрергә техника һәлә кирәк, машина һәлә кирәк дип әйтә микән. Хәвефле сәфәр бит инде. Хәвефле сәфәр әлбәттә, аны кайдан үткән без даже аңламаябыз бит инде. Һәм аларга махсус рәвештә махсус теге техника дип әйтәген пикап машинаһын менә март аеннан башлап ул безгә тәэмин ителә димәк. Тәэмин итсәк әйтте ултырыла. Март аеннан үзебез журналистлар унда йөргән инде яхшы машина аласактар. Моңа тиклем без гафу итегез, үзебезнең машиналар барып кайта торган. Ябай гына машиналарда улар менән посрактан түгел, кардан түгел, хәтта тигез юлдан да бару куркыныс кайбер машиналарда. Күз алдына китерәгезме? Һәм һез мондай машиналарда бик уңайлы сәп булаһыгыз. Әлбәттә, чөнки дошман бит карап тора, журналистлар улар өчен бик уңайласа бит дөрес әйтәгез бит инде. Менә һәз уйлап кара, бер төркем журналистлар килеп төшә. Менә мәсәлән бер ягыны барган сакта, беренче тапкыр шунда зур төркем алып барды бит. 9 журналист менә бер буханка машинаһында. Һәз күз алдына китерәгезме? Ул теге республиканың алдынгы журналистлары, каләм осталары. Әлбәттә, менә мәсәлән Мөнир Кунафин барды бит инде, шул Садриев булды, шул безнең яшь егетләр булды, мәсәлән Ильяс Батыргариевтар бит инде. Һәм башка безнең шунда билдәле журналистлар булдылар. Әлбәттә, улар сәп. Уны көтеп контроллар бит инде. Һәм сынапта бындай журналистларыбыз уларга аклау астында булырга тиеш. Һәм ошо сәфәргә сыгыр алдыннан һез Ризван Хажиев исемендәге журналистлар премия булдырыла дип игълан иткәнегез. Кемнәргә тапшырыла бу премия? Сынапта былтыр менә без беренче тапкыр дип әйтәгәндә безнең коллегабыз менә бергә тиклем эшләгән Ризван Хажиев исемендәге публицист Башкортстан газетасының үз хәбәр салып эшләгән шундай көчле абзаданың бере, ул әйткәндә освобожденный бушатылган безнең журналистлар союзы рәисенә беренче тапкыр республика әйткәндәй һәм шуның исемендәге без сынапта журналистлар арасында премия булдырды публицистика буенча. Әйткәндә менә безнең журналистларның үзенең премия бар бит, хәзер ул теге элек мәсәлән теге журналистлар премия дип игълан ителә, ул хәзер безнең Башкортстан хөкүмәте журналистлар премия дип атала, ул Шәһит Худайберди исемендә эшләп бит инде. Һәм без тагылы параллель рәвештә журналистларны яклау җәһәтеннән менә ошо Ризван Хажиев исемендәге безнең премияны булдырырга дигән шул карарга килде. Бу союзның премиясы. Бу союздыкына буласак, безнең берекмәнекенә буласак, без менәла тәүдә идаралыкта алтын советта карадык, советтан без сыгардык уны безнең съездга. Съездда безнең журналистлар уны кабул иттеләр һәм снапта беренче тапкыр былтыр безне игълан иттек. 14 июньдә Башкортстан Республика матбугаты көнендә игълан иттек.
Һәм ана быел, шу датаға яқынырак вакытта дип әйтәгәндә, без еңүсләрне билдәләйсәк бит. Әйткәндә, менә әле вакыт әттереп кала, кемдер бәлки былтырла җитмәгәндер, хөрмәтле телевизор караучылар, һез ашы сарыла катнашалар, ошо конкурста катнашалар, үзегезнең публицистик өлкәһендә булган материалларыгызны җибәрегез. Бұл басма матбугат арасында шундый Союз ағзаһы булу кирәкме? Юк, без уңа артык игътибар итмәбез, ләкин ул журналист булу мөтлак түгел, ләкин теләгән һәркем катнаша ала. Теләгән һәркем катнаша ала. Шуңа рамастан без тәүсиратта тветмәһәк тә, журналистлар берлегендә торган ағзалар, әлбәттә, ул теге катнаша бигрәк тә без шат булырбыз дип. Мәсәлән, үз хәбәрселәр шулай бит. Үз хәбәрселәр дә, үз хәбәрселәр кылмас каршы безнең һуңгысында бик ядайды, институтта бик ядайды. Бәлки шуны тергеде максатында үткәрәгәдер был. Юк, мин үз хәбәрселәрдә тергеде максатына дип әйтмәдем. Безнең был премия публицистика өлкәһендә журналистларның яхшы әсәрләрен булдыру өчен бул уйланып табылган әйбер. Чөнки снапта публицистика бар, ләкин тагы ла югары кимәлдә шарды күрергә килә иде. Публицистиканы үстерү өчен. Шулай ук тагы ла ышанычлылык, яуаплылык һәм каһарманлык дигән премиялар булдырылды. Шәһит Худайбердин исемендәге журналистлар премиясының да күләме арттырылды, сумма арттырылды. Менә булар нимә турында һөйләй? Менә теге Ради Фәришкә рәхмәт инде. Сымтан былтыр 23 елда үсүсемдә безнең медиа форум үткән сарала без уңа мөрәҗәгать иткәс, Ради Фәриш ул даже без менә әлеге премия турында без аңламый да калдык. Менә Шәһит Худайбердин премияны арттырып буйса без алда мөрәҗәгать иткән, сымта ул бездә 100 меңдән 500 меңгә тиклем арттыраса турында белдерде. Һәм сымта артты, һәм менә быелдан башлап ул 500 мең сум түләнә башлайсак, үз көче башлай бит инде. Үз номинация дип әйтәм, коллективларда катнашалар. Һәм бигрәк тә менә бит инде 20 кешегә 300 сумдан премия булдыру бит, ул бигрәк тә безнең журналистлар өчен көтмәгән хәл булды. Аслында моган ихтиягыдыр бит, бөтен журналистлар Ради Фәришкә менә бер медаль тапшыргансак та, бөтен Россия журналистларын безнең теге оешманың бит инде бөтен зал басып, самта шундай теге алкыштан йөрәктәрдә монда нимендә безнең хистиганы кисергәнешне белһәгез, самта менә бер генә 50 миллион сумлык грант алдык бит инде, беләсез шулай бит инде. Менә әле безнең зайыфлар я башланыр, һәм 20 журналистка бит менә әйткән совет шу премия үсәргә сум бит, ул бит тарихим кайда булдырылган. Менә мин сит төбәкләрдә йөргән сакта миннән хорайдар бит инде. Вадут нисек менә самта өчен сорынды билгеләгән һәм башка шул турда һөйләгәтләр бит инде. Улар безгә тәҗрибә уртаклашу максатына килергә нияттәр бар, башка төбәк журналистларын бит инде. Шулай бит инде. Һәм улар самтан безнең үткәргән уңышларны күреп, ошны сарларда күреп, прямо хокланалар дип әйтәгәндә. Ундай төбәкләрдә ундай сарлар бик кирәк үтә. Бик шуны әбинә төбәкләрдә үтә дип әйтәгәндә. Шуның өчен әлбәттә монда рәхмәтне башка журналистлар исеменнән бер хезмәт. Унан тыш иш хаттары арттыру булса беләгез бит инде сарлар үтте шулай бит инде. Бәлки алар һөйләп тору кирәк хәзер. Буларды инде Ради Хәбиров вәгъдә бирде. Иң мөһиме хәзер аудиторияның ышанысын һаклау һәм югалтмау шулай бит. Зур рәхмәт иткән гәмәгез өчен. Хөрмәтле тамашачылар, безнең студиялы Башкортстан Республиканың журналистлар союзы рәисе Вәдүт Исхаков булды. Игътибарыгызга зур рәхмәт.